Сәлем, дустым. Бу күңелле әлифба дәресләре һәм синең белән мин, Гөлфия апа. Без узган дәрестә нечкә билле, нәзакәтле ү хәрефен өйрәндек. Ул нечкә аваз чыгаручы ү. Ә бүген ү хәрефенең дустын өйрәнербез. Ул менә ялгыш утырганда, аның койрыгы да кәкрәеп калган. Каршы ал, бу ү хәрефе. Тавышы да утырган ахры. Каралы нинди калын аваз чыгара. У! Әйдәле, бергәләп кабатлыйбыз. У! Әйе, дөрес. У! Каралы безнең тавышка урмандагы бал кортлары да уянган. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Унау! Урмандагы умарталарында умарташының уңышы уңган. Күрәсеңме? Бу сүзләр дә әлеге калын сузыкка уга башлана. Әйдә әле рәсемнәргә игътибар итик. Син минем белән кабатла. Күрәсеңме монда? Уңыш, умарта, урман, умарташы бар. Ә син у хәрефенә нинди сүзләр беләсең? Әйе, дөрес. Урындык, уклау, уен. Син уйнарга яратасың. Беләм. Әйдәле хәзер Кәрия Зәкәрия дигән уенлы җырны тыңлап китик. Әйдә бергәләп. Отып калдыңмы? Бу уенны урамда, балалар бакчаларында дусларың белән бергәләп уйный аласың. Ә хәзер у хәрефен язып карыйк. Әйдә, дустым, каләмеңне ал. Ә хәзер бер кичкенә генә сызыксыз, ә икенчесе аның озынрак булыр. Менә бу басма у хәрефе. Ә хәзер язма хәрефне карыйк. Хәтерлисеңме? Ул әле дөрес утырмаган, аның койрыгы да кәкре. Әйдәле башлыйбыз.
Кечкенә генә ыргак ясыйбыз, аска таба төшәбез, бераз түгәрәклибез, өскә менәбез һәм менә шулай дөрес, аска таба төшеп китәбез. Менә шулай кәкере утырган ул. Афәрин, син бик тырышып язасың. Умартада бал кортлары тырышып бал туплады. Умартачы ай куанды. Мул уңыш җыеп алды. Бал кортлары бик сөенгән бүген. Бик күп сүз өйрәндек, уйнадык, яздык. Ә хәзер миннән кечкенә генә күчтәнәч. Күрешкәнгә кадәр дустым. Сау бул. Зөбәйдә, туйдым мин. Болай уйнасым килми. Ничек уйныйбыз? Мен урындык белән, кызык уен белән. Әйдә уйнап карыйк. Әйдә. Мин утырдым. Бу юлы мин беренче. Син дә мин берешәр тапкыр җиңдек. Эй, бу уенда туйдырды. Моны бик күп кешеләр генә уйнаса гына кызык икән. Алайса нишлибез соң? Әйдә, бер җиргә барабыз. Кайда барабыз? Әтәниләр эштә бит. Алар кайтып җиткәнче без дә кайтып җитәбез. Мин барында син куркма. Ярар, кайда барабыз? Әйдә, без барабыз урманга. Пикникка. Ура! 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 Мин бит юлны белмим. Галия Гермиона Грейнджер белә. Ул бөтен ишекләрне ача. Сәлам. Сезнең белән мин Галия Гермиона Грейнджер. Киттек. Алхамора. Балай. Ничек урманда караңгы. Тон җәнлекләр уянмас саяры әле. Әйе. Монда бит төрле җәнлекләр дә бар. Кара агач кисәкләре ята. Шырпысы да бар. Әйдә ушак җандырабыз. Чөнки мин бик каты тоңдым. Ай! Ай! Нәрсә куркатың? Кулым пеште бит. Һәр нишләгәндә кулсыз каласың. Әти кирәк, миңа табиб кирәк, миңа өйгә кирәк кайтырга. Ярдәм итегез! Менә кулым пеште, булашыгыз! Кем барында күрәсе бармы? Кем кычкыра? Ник шаулыйсыз? Без өйдән чыгып киттек, ушак яктык, минем кулым пеште. Дусларым, хәлләр майтаргансыз икән. Бу хәрефе, синме бу булыр безгә? Зөбәйдәнең кулы пешкән. Әйе, мин. Соң, дусларым, ут белән уйнарга ярамый бит. Урманга да өлкәннәр белән генә килергә ярый. Урманны уттан, янгыннан сакларга кирәк. Без бүтән шулай эшләмибез. Коткар безне, чыгар моннан безне. Зөбәйдәнең кулы төзәлсен. Ура! Без өйдә! Зөбәйдә, кулын авыртмыймы? Юк, кара! Шуннан да авыртмый. Кызлар, Син ием икән балалар. Китап укыган булыйк.
урманга барганны әйтмә. О, китап укыйсыз. Кызлар, сәлам. Әти, без у хәрфенә бик күп сүзләр беләбез. Менә бит китап укуның файдасы. Я кызлар, әйтегез инде, у хәрефенә нинди сүзләр беләсез? Урындык, урман, уен, ушак, ут. Афәрин кызлар, бик кызыклы һәм әһәмиятле сүзләр өйрәнгәнсез кызлар. Афәрин. Ут, дөрес, ул үзе җылыта, ул үзе яндыра, аннан сак булырга кирәк. Карактан кала, уттан калмый дигән мәкаль дә бар хәтта татар халкында. Урман үзе бер зур байлык. Ул үзенә җәлеп тә итә, адаштырырга да мөмкин. Иң мөһиме, урманны уттан, утны урманнан сакларга кирәк. Әйбәт. Безгә лайклар куярга онытмагыз.